дини психология. Әлеге төшенчәләрне берләштерүче бәрәкәтле гаилә тапшыруын башлыйбыз. Һәр хатын-кызның да үз гомерендә бер тапкыр гына булса да, миңа игътибар җитми дигән сүзләрне әйткәне бар. Бүгенге тапшыруда исә без әлеге моң-зарларның асылына төшенербез. Улар никахлаша шул хис белән инде. Ох, алар уйлый бөтен тормыш шулай барачак. Җәмәгать бу ялган. Аннары өйләнәләр, шешәге дә юк, конфеты да юк, төшчегә подавно юк. Без хатын-кызлар өйрәнгән бит инде. Эмоциялар белән иң беренче кычкырып атабыз. Аннан соң елый башлыйбыз бит инде. Аннан соң дуслашырга кирәк бит инде. Хатыны зарлана, нигә син миңа бер дә әйтмисең аны? Потому что сездә малай туса, син нәкъ шул ук әйберне эшлисең үз малайың белән. Һәм хатын аны аңларга тиеш. Ирләрдә капитальный запрет на чувство тора. Артык матур сүзләр белән әйтер дип көтеп утырырга кирәкме инде ирләрне? Игътибар күрсәтәм дигәндә дә, кайбер хатыннарга чәчәкне ни алып кайттың син, ни алып кайтмадың син, аңар барыбер. Акча рәмтең генә дип әйтә. Хатын-кызга күп биргән сайын күп җитми инде ул. Безгә бит бик күп кирәк. Вәт син аны үзең әйтмәдең, мин әйткәч кенә әйттең. Мөнәсәбәтләрнең башлангыч чорында барысы да идеаль булыр, бер-береңнең күзенә генә карап торырсың кебек тоела. Күп кенә никахлашучы парлар чыннан да шулай уйлый, әмма тәҗрибәле гаиләләр белән бик тиздән көндәлек гадәти тормыш башланачак. Нәкъ шул чорда чәчәк бәйләмнәре дә кими һәм матур сүзләр дә бик сараңгына әйтелә. Һәм хатын-кызлар бу вакытта ирләрнең игътибарсызлыгы турында уйлый башлый да инде. Чыннан да бу фикер хакмы икән һәм дөрестән дә ир-атлар өйләнгәч үзгәрәме соң? Иң мөһиме башында әлеге проблеманың сәбәпләрен ачыклыйк әле. Бер мәсьәлә бар. Яшьләр бит инде менә карыйсың яшьләргә, уйнарлар. Туташ сен яшь? 24. Мин никах укырга туры килде 18 яшьләргә 19. Инде сабыйлар дип карыйсың инде аларга. Субханалла инде. Сез инде күп бу мәсьәләдә эшләгәч, күп имамнар белән аралашкач инде, сез күп әйберне хәзер үзегез дә аңлыйсыз. Ул яшьләр килә, алар сабыйлар инде менә. Сабыйлар. Инде аларга карыйсың, күбәләк сыман инде булар. Менә күбәләкләр шул эшеп җири бит инде. Һәм алар балакачлар уйлый, менә бу хис ул гел булачак. Ул хис мәхәббәт түгел. Ул хис влюбленность называется. Аны физиклар да әйтә ала, инде аңлата ала, яхшырак миннән. Это процессы в теле организма происходят. Да. Гормоннар уйнап ала, туды-суды. Ул влюбленность дип атала. Мәхәббәт түгел. Мәхәббәтне әле нужно научиться, то есть аңар өйрәнергә кирәк. Менә шушы хис, влюбленность мен ничек татарча әйтергә дә белмим, менә шушы гашык, шулай дип әйтегән, да? Һәр безнең караучылар аңлар инде нәрсә турында без әйтәбез, влюбленность, да? Ул гадәти буенча 1 ел, берничә ай, 1 ел, яисә иң күп дигәндә инде 2 елга, наверное, бик сирәк уже. 2 елга кадәр сузыла. Современный реальностьтә башы берничә ай була ул. Ага, булар никахлаша шул хис белән инде. Ох, алар уйлый бөтен тормыш шулай барачак. Һәм нинди генә мәсьәлә тумасын безнең тормышта без аны шишәчәкбез, потому что без бер-беребезне менә шуның кадәр яратабыз бит инде. Җәмәгать бу ялган инде. Да, күзләребезне ачык. Менә шушы хис булган вакытта безгә самый то өйрәнергә бер-беребезне яратырга. Во время влюбленности бер-беребезгә карата чын мөхәббәт тудырырга вакыт, самый вакыт. Просто без аны белмибез. Ул мөхәббәт мәңге булыр дип без аны влюбленность дип уйлыйбыз. Ул берничә айдан бетә, аннан соң тотына буднилар. Һәм шушы хис, гашык хисеме, ишк хисе, влюбленность ул булган вакытта чәчәк тә бар. Ничек дип атыйлар аны? Конфетно-цветочный периодмы? Ага. Аннары өйләнәләр, чәчәге дә юк, конфеты да юк, төшчегә подавно юк. Ул бит инде килгән вакытта кыстырып килә даже төшчегә кыстырып килә ураны, уже яши башлагач, какой анда төшчегә, хатыныңа да уже ләкми. Потому что монда ашарга алып кайтырга кирәк, дип әйтә ул, машинага бензин салырга кирәк, монсы, теге монсы.
Бер-беренә игътибар җитмәү дигән нәрсә күбрәк тә инде безнең бит хатын-кызга игътибар җитми. Син мине аңламыйсың, син мине белмисең, тыңламыйсың дигән нәрсә без хатын-кызда эмоцияларга бирелеп, ирләргә бит инде үзебезнең теге булган үпкәләребезне белдерергә яратабыз. Бу очракта миңа калса хатын-кызның күңел халәте бик түбән дәрәҗәдә дип уйлыйм мин аны. Теге духовный яктан дип әйтим инде. Үсеш алмаган. Чөнки ул теге шушы иренә булган мөнәсәбәткә генә кайтып каланың. Бөтен булган барлыгы иренә булган мөнәсәбәт. Менә шушы очракта иренә генә булган мөнәсәбәт аркасында хатын-кыз әйтә: "Миңа син мине аңламыйсың" ди. "Син мине яратмыйсың" ди. "Син миңа карамыйсың, син мине игътибар итмисең". Шундый сораулар яудыра башлый. Ир кешенең хатын-кызга булган мөнәсәбәте бөтенләй икенче аның. Ир кеше ул үзенең теге гамәлләре белән белгертәдер миңа калса хатын-кызга булган мөнәсәбәтен. Ир кешенең аның фикерләве дә, уйлавы да бөтенләй икенче. Алар күбрәк менә эштән кайткач та алар без аларны аңлап бетермибездер бәлки. Бәлки аларга ял кирәктер. Ир кешегә эштән кайткач та ял бирү кирәк. Иң беренче ир кешене эштән хатын-кыз каршы ала бит инде. Төрле вакыт була, ирләр соңга да калып кайта. Бу очракта син кая йөрдең дип каршыларга кирәк түгелдер бәлки. Аны каршылап, елмаеп каршылап ашатырга кирәк. Ашаганнан соң үзеңнең нинди дә булса каршы фикерләрең бар икән, нинди дә булса теге әйтәсе сүзләр бар икән, шул очракта матур гына әйтергә кирәктер. Теге әйтәләр бит, катгый рәвештә түгел. Син шулай, син булай, син әшәки, менә син эшли алмыйсың, син дип әйтү, бу инде шәхес личностька күчү дигән сүз. Миңа менә ошамый әле, миңа менә булайрак әле, миңа синең менә бу поступыңды менде ничек булай инде татарча? Бу гамәлең ошап бетми әле дисәң, бу очракта бөтенләй икенче төрле кабул ителә ул колакка да. Нишләптер менә без хатын-кызлар өйрәнгән бит инде. Эмоциялар белән иң беренче кычкырып атабыз. Аннан соң елый башлыйбыз бит инде. Аннан соң дуслашырга кирәк бит инде. Шуңа күрә мәхәббәтне, бер-береңгә булган мөнәсәбәтне ирләрдән без башкача көтәбез. Үзебез ничек алар да безгә шулай булырга тиеш дип уйлыйбыз. Һәр вакытта бит инде чәчәк, конфет алып кына булмый. Кайтты ул, эштән эшләп кайтты, арып кайтты, елмаеп кирде. Аның бит инде сиңа булган мөнәсәбәте, ул өйгә кайтты. Балаларны нәрсәдә булса алып кайтты. Шушы бит инде ул сиңа булган мөнәсәбәттә. Ул бит инде яхшы, матур, теге күлмәкләр алып бирү генә түгел, кыйммәтле әйберләр генә. Без шуны бәлки уйлыйбыздыр хатын-кыз. Бу миңа моны алып бирми ирем, димәк мине яратмый. Бу инде теге тискәре фикер хатын-кыз ягыннан. Дөрес уйлап бетерми. Ирем миңа нигә игътибар итми? Әллә мин тәмле пешермимме? Әллә матур түгелме дип хатын-кызлар артыгын уйлый башлый. Ләкин безнең җәмгыятьтә ир-атларга үз хисләрен күрсәтү тыелган кебек түгелме? Кайтабыз тагын бер мәсьәләгә. Ни өчен ирләр ул игътибарлыкны күрсәтми? Нигә? Без аның белән турында сезнең белән теге юлы сөйләшкән идек, потому что запрет на чувство стоит. Һәм хатын аны аңларга тиеш. Ирләрдә капитальный запрет на чувство тора. Да? Менә ул хисне чыгарыр өчен бераз генә тырышырга кирәк. Малай кеше берәр төрле хисен күрсәтәсе килгән икән, аңар әтисеме, әнисеме, дәвәти, дәвәни, тирә-як торган кешеләр, абыйлар, апайлар, сеңелләр, бөтен җәмәгать, җәмгыять. Нәрсә әйткән, син ир кеше, син җыларга тиеш түгел. Җыгылды, абынды, аякларын сертелде, монда канага бит инде, җаным, канага. Авырта түгелме соң инде ул? Зур кеше җыгылса да, има адилебездә килеп ауса менә монда има. Ну бит инде аңарда урттырачак. Ну ул җыламый инде, ул иттереп тора. Бала бит ул, сабый бит ул. Без аңар нәрсә әйтәбез? Җылама. Син ир кеше җыларга тиеш түгел. Кем әйтә? Иң әвәлә ни әйтә?
иң якын хатын-кыз тормышында ир кешенең әнисе беренче кем белән ул взаимодействие итә, энергетически. Әни. Ага, ул әйтә аңар нәрсә? Җылама, син ир кеше. И шуннан вот этот внутренний критик, вот этот вот запрет на чувства формироваться ителә. 5 яшенә кадәр бала капитальный жесткий диска запись итеп куйган аны. Һәм тормышында әгәр дә ул берәр төрле хис сизә икән хатынына карата, ул аны әйтә алмый. Мин сине яратам дип тә әйтә алмый балакаш. Хатыны зарлана, нигә син миңа бердә әйтмисең аны? Потому что сездә малай туса, син нәкъ шул әйберне эшлисең үз малаең белән. Шулай түгелме? Монда әти-әниләр виноват дип түгел. Алла сакласын. Әти-әни һәр вакытта әти-әни. Аның дәрәҗәсе зур. Монда мәсьәлә үзебезне үзгәртүдә. Менә мин аны хәзер аңлыйм икән. Мин аны укыдым, мин аны ишеттем, мин аны тыңладым. Яисә китаптан, яисә мулладан, яисә психологтан бу мәсьәлә ачыкланды икән. Димәк, нәрсә миңа кымаучалый, ул жесткий дискны переписать. 5 яшенә кадәр һәрбер кешенең язылган инде ул. И не только запрет на чувства. Вообще, как без дөньяны күрәбез. Да? Һәм дин безгә аны ярдәм итә. Ул жесткий дискны переписать. Кеше рәхәтләнеп, яңа туган кебек дип әйтәләр күп кешеләр. Дингә кергәннән соң, намаз укый башлаганнан соң, мин яңадан яши башлаган кебек ди. Шын шул. Чөнки синең күп мөмкинчелекләр бар, үзеңне үзгәртергә, һәм синең тышкы яктан күренеше бар. Ни өчен син үзгәрәсең? Бу бит намаз укый башлады, шуңа күрә ул йомшады. Бу кеше дингә басты, шуңа күрә ул мәрхәмәтлерәк булды. Аңлашыла да? Нәрсәдә? Һәм мөмкинчелек бар бит инде. Килеп, без бит әле уйлыйбыз, ир кеше бит һәр игътибарлык күрсәтми. Мин һәр күрсәтсәм, иртәгә мин хатын белән талашам бит инде. Ул нәрсә, ул мине күрәчәк зәгыйфлек вакытта, слабость. Минутка слабости. Иртәгә яшисең саныйсың. Кем сиңа вәгъдә биргән? Менә бүгенге көн белән, бүгенге мизгел белән без яши башласак, ул күркәмрәк булыр иде. Безгә дин нәрсә өйрәтә? Бүгенге мизгел белән яшә дигән. Менә син исән, тере, син Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп, бүгенге мизгел белән яшә. Хәзерге мизгел белән. Ир белән хатын-кыз дөрестән дә инде бер-берсенә булган игътибарны төрлечә белдерә. Хатын-кыз без эмоциялар белән, мин сине яратам, тагын нәрсәдер анда матур сүзләр әйтергә яратабыз бит инде без. Кулак белән тыңларга яратабыз, ишетергә яратабыз. Ирләр күбрәк алар саранрак була дип әйтим мин дә андый сүзләргә. Алар бит аны әйтеп торырга тиеш түгел. Көн сайын кабатлагач бит аның тәме бетә. Аны уже ишетәсе килми. Шуның өчен ир кеше үзе менә елмаеп өйгә кайтты. Аның була елмаеп теге авыр вакытта эштән дә бәлки аның эшендә ниндидер киренкелек килеп чыккандыр. Бу чиракта аннары соң ниндидер юлда төрле хәлләр булырга мөмкин бит инде. Елмаеп та торырга мөмкин түгел. Иң мөһиме, ир кеше сезнең янга кайта игә. Һәм инде ул сезнең өчен дип эшли. Хезмәт эшли бит инде ул кайда да булса эшли, үзенең хезмәт хакын алып кайтып бирә, балаларга игътибарын җәлеп итә, сиңа бит инде игътибарны җәлеп итә, ул бит әле игътибар җәлеп итү дигән сүз сиңа матур әйбер, кыйммәтле затлы әйберләр алып бирүдә генә түгел. Бер-береңнең хәлен сорау да ул игътибарга керә инде. Дөресен генә әйткәндә. Әзрәк ирләр мактап җибәрсә, "Эй, тәмле булган" дип әйтсә дә син пешергән ризыкны, бу бит инде игътибар аның ягыннан. Аның бит әле әйтә белмәгәннәре дә күп, анысын да. Инең чисталыгын күреп, сиңа нинди дә булса матур сүз әйтеп куйса, шуны күрә белсә дә ул бит инде игътибар. Димәк, сиңа битараф түгел дигән сүз ирең. Синең елмаюлы йөзеңне күреп, нәрсә дә булса әйтсә, бу бит инде игътибар. Артык матур сүзләр белән әйтер дип көтеп утырырга кирәкми инде ирләрне. Аларның һәрберсе дә бит матур сүзләр әйтә белми. Үзләренең теге гамәлләре белән күрсәтәләр. Иратлар. Менә шунысын айыра белергә кирәк инде хатын-кыздан. Хатын-кызга монда күп очракта хатын-кыз.
айыра белергә тиеш һәм хатын-кыз инде күбрәк игътибарны бирергә тиеш ир-атка. Аның теләкләрен үтәргә тиеш хатын-кыз. Күп очракта гына түгел, тормышта гел шулай була. Хатын-кыз ир-атның таләпләрен үтәргә тиеш. Ул аны бер күз карашы белән аңларга тиеш. Нинди кәеф белән кайтканын күз карашыннан аңлап, шыпырт кына үзенең эшен һәм аның инде кәефен күтәрә белергә тиеш. Начар кәеф белән кайтканда да. Ул бит ирнең хатынны яратмавы дигән сүз түгел. Без шул очракта әйтә башлыйбыз, ул мине яратмый, менә ул шулай. Көн сайын шулай эштән кайта, кәефе юк, күтәр кәефен иреңнең. Көн сайын елмаеп кайтырлык булсын. Күтәрергә кирәк, анысы бездән тора. Хатын-кыз, гаиләнең тоткасы, ирләрне тотучы, ирләрне кеше итүче хатын-кыз. Ирләрнең игътибарсызлыгыннан зарланабыз, әмма алар үз хисләрен белдерә башлагач, без хатын-кызлар үзебезне ничек тотабыз соң? Ирегезгә елмаеп карыйсызмы? Матур җылы сүзләр әйтәсезме һәм гомумән бу очракта гадәти рәхмәт сүзе яңгырыймы? Ир кеше беренче адымнарын ясагандай, хатынына чәчәк алып кайтса инде, белмәм анда, үзе үстереп чәчәкне, акчасы юк бит, чәчәк алырга, ул аны үстереп, алып хатынны алып кайтып, алып кайтып бирә икән, шул вакытта хатыннарга просьба. Нәрсә булды син белән? Авырып киттеңме әллә? Эштә проблема, что ли? Ну, кирәкми ул сүз. Рәхмәт җаным дип әйтергә кирәк. Рәхмәт бәгәрем. Алып кайттың, зурладың. Шуның кадәр приятны бит инде бу мәсьәлә. Шул вакытта ул тагын алып кайтачак. Тагын китерәчәк. Ә инде нәрсә булды тагын? Нәрсә эшләп кайттың? Ну, ул әйтә, нәрсәгә мин аны эшлимсең? Нәрсәгә мин аны эшлим? Сабый бала беренче адымнарын ясаган вакытта, Гөлшат туташ, әгәр дә аның күтенә тибеп җыксалар, торачакмы ул бала? Тора. Икенче тапкыр тибеп чыгарсалар, торамы ул? Тора. Ну, өченче тапкыр вряд ли торыр инде. Аңлашыла, да? Менә без үзебез формировать итәбез бер-беребезне. Еще вот шушы мәсьәлә белән. Әгәр дә без үзебезгә карата яхшылык телибез икән, так подкрепляйте просто то, что вам нравится. Есть такой китап бар, «Не рычите на собаку». Үз вакытында Сергей Владимирович Петрушин, минем укытучы психология буенча, ул безгә әйткән иде, ул китапны укырга, бик көчле китап. Менә анда аңлатыла, нинди поведениене фиксировать итәргә кирәк, да? Бездә бит инде когда идет фиксация? Талашабыз бит рәхәтләнеп. Берәр нәрсә кирле хотлы булса, күтәрелә тавыш. И вот здесь вы подкрепляете это действие. А нужно подкреплять нәрсәне? Позитивное, то, что син наши. Ирең чәчәк алып кайтты икән, так подкрепи. Рәхмәт яусын. Сыйпап ал син аны. Рәхмәт яусын дин. Ул нитеп китә, дәртләнеп китә. Менә бит икән нәрсә шый минем хатынга. Икенче көнне ул сиңа берәр нәрсә тагын да белмәм, конфет алып кайт. Нәрсә сиңа ашый, шуны алып кайт ул сиңа. Син аны тагын да подкрепляет. Алып кайтмаганда нитмә. Алып кайтканда подкрепляйте. Шул вакытта менә сез Алла бирсә бер-берегезгә күрсәтәсез юллар, мөхәббәткә юлларны. Там бер китап бар менә, Языки любви дигән. Менә анда аңлатыла, что ни бар? Төрле тел бар. Мөхәббәтнең телләре бар. Һәрбер кеше төрлечә аңлый. Кемгәдер внимание кирәк, кемгәдер кто-то телесник, прикосновение, кемгәдер инде тәмле сүз, кемгәдер внимание, кемгәдер гүләй итәргә кирәк урамга аның белән. Ул шуның аша сизә. Кемгәдер кирәк матди яктан бүләкләр күрсәтергә. Ул сизә, что аны яраталар. Менә төрле тел бар, мөхәббәт теле. Әгәр дә яшьләр төрле телдә сөйләшә, күпчелек вакытта төрле телдә сөйләшәләр, бер-берсенә моңаршаган әйберне бу күрсәтә, бу аңламый. Бу үзенең уровеньда күрсәтә. Это не низкий высший уровень, просто разные уровни дип күрсәтә, яме? Бу моңар күрсәтә үз уровеньда, бу аңламый. Ул әйтә, син мине яратмыйсың, ул әйтә, ничек инде яратмыйм, мин сиңа менә шуны эшлим. Ул әйтә, ну и что? Как что инде? Менә шунда алар не встречаются. Ә бу кешегә
ир кеше, допустим, аның бер төрле теле булса, ул хатынның телен аңларга тиеш беренчедән. Ә хатын ирнең телен аңларга тиеш. Шул вакытта алар бер-берсенә игътибарлык күрсәтәләр. Игътибар күрсәтәм дигәндә дә, кайбер хатыннарга чәчәкне ни алып кайттың син, ни алып кайтмадың син, аңар барыбер. Акча рәмттең генә дип әйтә. Лучше бы пошел со мной погулять. Вот шул вакытта ишетә белегез. Иногда через даже вот эту критику, да, син ишетәсең потребностьны, менә бу мәсьәләдә мөһим. Но без аны уже ишетмибез. Әгәр дә хатының нәсигә алып кайттың бу чәчәкне дигәч, без уже дальше ишетмибез. Ах, син зараза, мин сиңа чәчәк алып кайттым, ә син шулай дип әйтәсең. Дальше уже без ишетмибез. Ә хотя опять-таки самооценкабыз яхшы булса, без ну, әйтте ни, әйтмәде ни, диме. А попробовать услышать, ә нәрсә кирәк соң? Ничегрәк кирәк? Аннары икенче мәсьәлә бар. Әйтүчеләр бар кызларның. Ну, конечно, менә хәзрәт, мин әйтәм аңар, син миңа бер дә әйтмисең, син мине яратасың дип. Зарлана бу. Ну, син сорамадың бит. Безнең бит ирләр кай вакытта столько логикалар бар, име. Мин син белән яшим бит инде. Син минем хатым, балалар бар, име. Менә мин көн сайын нигә кайтып син янга ятам бит инде. Ну, значит, яратам. Значит, аны әйтергә кирәкми. А хатынга потребность бар. Син әйтмисең. Шушы сүзне әйткәннән соң ир кеше әйтә башлый. Әйтә. Ну, яратам инде, конечно. Хатынга малы. Нәрсә дип әйтә? Вәт син аны үзең әйтмәдең, мин әйткәч кенә әйттең. Әгәр дә синең ирең син сораганнан соң нәрсәдер эшли икән, димәк син бәхетле. Шулай түгелме? Як шулай. Аннар син ул шулай әкрен өйрәнә башлый. Оказывается, бит инде әйтергә кирәк. Син бер тапкыр сорадың. Җаным, син мине яратасыңмы? Бик яратам атам. Аллага шөкер. Потребность булды бит инде. Всё. Но дальше кирәк. Без бит дальше дитәбез. Безгә кирәк, чтобы әйтмәгәндә ул үзе әйтсен. Но ул бит ясновидящий түгел бит инде. Сиңа кашан кирәклеген белә алмый. Әлбәттә инде ир-атка да хатын-кызга булган игътибарын ничек тә булса белгертә белергә кирәк. Әгәр дә хатын иде бала белән икән, эштән кайткан икән, савыт-саба юамы, нәрсә дә булса эшли икән, бу очракта килеп шунда булышса, бераз гына. Аның бернинди дә теге бу ир-ат эше түгел, хатын-кыз эше түгел дигән нәрсә булырга тиеш тә түгел хәзер. Чөнки безнең бит инде бөтен теге уңайлыклар тутырылган фатирларда яшибез. Ир кешенең дә хатыны янына килеп, биленнән кычып алып, савыт-сабасын булса да юып куйса, үз артына ул бит инде игътибар дигән сүз. Я булмаса чәчәк, я булмаса шунда берәр коробка конфет күтәреп кайтса да, ул бит инде аның игътибары хатын-кызга күп кирәкми аңа. Әйтәм бит, хатын-кыз колак белән ишетә, аңа бик күп кирәкми. Бер матур сүз әйтсә, ир кеше, бәлки шулда җитер. Теге әйтәләр бит инде. Хатын-кызга күп биргән сайын күп җитми инде ул. Безгә бит инде бик күп кирәк. Дөресен әйткәндә. Әгәр дә гел материал якка гына кала икән, игътибарны хатын-кыз шулай гына миңа игътибар итте ирем дип шул ягын гына күрә икән, бу чиракта бәлки уйлап карарга кирәктер. Бәлки менә шул бер матур сүз, бер чәчәк, я булмаса үзе артыннан теге чашкасын чайкап куйса да, хатын-кыз без шуны күрә белеп, ирләрдә шуны үстерә белсәк, ул бит инде ир кешенең сиңа игътибары дигән сүз. Я булмасам да кайтып ашап эчкәннән соң бала белән уйнап алса, бу бит инде игътибар. Бергә нинди дә булса, гаиләдә шундай көн булдырырга кирәктер дип әйтәм. Инде мин бөтен гаилә җыелып нинди дә булса әйбер эшләргә, уен-манда, нәрсәдер, менә үзенеке генә булырга тиеш ул гаиләнең. Ниндидер абуйчы дип әйтәм инде, мен аны гореф-гадәт кертергә кирәктер дип уйлыйм инде. Ул гаиләне берләштерә генә. Дөрестән дә ирләрнең хатын-кызга игътибары бирергә вакытлары калмый. Әгәр дә ул ишектән кергәндә чәчәк бирде, бер чәчәк, ул инде игътибар дигән сүз. Дөрестән дә шулай. Көн сайын алып кайта алмый инде ул аны, дөресен әйткәндә. Ир-атларга да бераз гына хатынына карата игътибарлы булырга кирәк. Аның да бит хатын-кызында төрле вакытлары була тормышта. Бәлки аның кәефе киткәндер. Аның да ул да эшкә йөри, бәлки анда нәрсә дә булса булгандыр. Шуны уртага салып сөйләшә белү, табын артында җыелып, я булмаса ашаганнан соң сөйләшеп утыру, бер-береңне аңлау,
син нәрсәгә канәгать түгел, шуны дөрес иттереп җиткерә белү, миңа калса, моннан да яхшы нәрсә юктыр. Сөйләшү, аралашу кирәк. Менә шул игътибар булып тора. Ә без хәзер нишләптер матди якка калдык. Күбрәк безгә нәрсәдер кирәк. Игътибар җитми миңа иремнән дибез бит инде. Минем очракта менә игътибары җитмәү ул аралашу. Аралашмасаң, сөйләшмәсәң, ул бит инде игътибар җитмәү дигән сүз. Ирең белән утырып сөйләштең, шундый рәхәт булып китә. Күңелгә дә рәхәт, җанга да рәхәт, тынычланып та китәсең. Эштә булган сорауларыңны биреп, ул сорауларын биреп шулай аралашсаң. Шул инде ул игътибар. Калганы инде аның һәр кеше үзенең матди ягына карап игътибарын күрсәтә. Кемдер өйрәнгән гаиләдә алып шундый гына. Балалардан өйрәнегез. Балалар гаҗәеп барлыклар. Алар бит фәрештә кебек, чиста. Шулай бит. Алар шауып килә дә, әти кочаклай мине. Менә кызым килә дә миңа, әти мине кочаклай. Кочаклыйсың. Утыра инде ул синдә, әйме? Кочаклыйсың, җимешем, үбәсең. Әти арканы кашалы, кашыйсың. Әти сыйпалы, сыйпыйсың. Аннан соң шауып китә. Ул бәхетле. Ул нәрсә сорады, аңар бирделәр. Балалар дигәндә мин беразына нитәм. Берсе көнне мин нигә бардым? Бер бинага кергән идем. Шунда чыкканда, кергәндә ике сабый уйный. Хатын-кыз тартып тора урамда. Чыкканда шушы хатын-кыз телефоннан сөйләшә, тәмәке тарта, балалар уйнап йөри. Ул сабый башкачка менде дә, нәрсәдер менде инде, абаланды инде. Ну бала бит инде ул. Анасы сөйләшкән хоттан китереп сукмасын аркасына. Иң кызыгы беләсең нәрсәдә? Ул бала очты инде дигәндә. Ул аны алып чыкты. Ул бала басты да шулай. Ну, мамочка ди. Анда бала әйтми, "Чё ты, оборзела, что ли?" Ул әйтә, "Ну, мамочка." А ул ишетми. Ул шукрак. Алла сакласын. Аллаһ Тәгаланың йөрәгендә мөхер куйды. Анда мөхер. Ул кичкенә кадәр кыз. Балалар килгәндә менә искә төшә, харыймы? Әгәр дә сезнең балаларыгыз шауып килә икән сезнең янга, һәм сез аларны кочаклап, әти, әни кочаклай мине дигәндә сез кочаклыйсыз, һәм ул уйнаган вакытта китереп бәрмисез икән. Бәрмисез бит инде, ну адекватный әти, әни. Адекватный тоже китә безнең кай вакыт. Да, бәрмибез бит инде. Шул вакытта балалардан өйрәник. Алар иң яхшы укытучы. Алар чисташеньки. Алар Аллаһ Тәгалә белән связьдә яшиләр. Алар чиста, аларның җаннары чиста. Менә хатының килә икән, җаным кочаклай мине, кочаклыйсың. Всё нормально. Бала шулай эшлиме? Эшли. Үзенә кирәклесен аламы? Ала. Шулай өйрәнәсең. Аннар син чауып килсәң, кызым кил әле, син кочаклап алыйм әле. Улым кил әле, сыйпап алыйм әле сине. Нема? Заграк эшләмәсәң аны, үзе килеп сорый. Бала. Шулай түгелме? Менә. Менә шунардан өйрәник. Теге хатын кебек булмыйк. Теге хатын кебек булмыйк. Нинди бала үсәчәк анда? Это травмированный ребенок. Это капитально травмированный ребенок. Алла сакласын. Аннар әллән сәшилләр алар, балакачлар. Менә шушы хәлгә төшмик җәмәгать. Менә шул мөһим. Игътибар итү дигән нәрсә бала чактан килә. Ничек без балага үзебезнең игътибарыбызны бирәбез? Кемдер баланы яратып, матур сүзләр белән, аны мактап, игътибарын күрсәтә, үзенең яратуын белдерә. Мин сине ничек бар, шулай кабул итәм дип. Ә кайбер әти, әнинең аны әйтергә вакыты юк, ул аңа сатып алып бирә. Менә бу очракта үзе гаилә кыргач та, үзенең гаиләсеннән, парыннан дип әйтим инде мин, үз парыннан шуны көтә. Игътибар аның өчен нәрсәдә булса алып бирү. Ул бит алып биргән әйбер дә ни кадәр зур дәрәҗәдә икән, ни кадәр зур, кыйммәтле икән, шул кадәр ул мине ярата, ул мине ихтирам итә дип аңлыйлар. Бусы ялгыш фикер. Бусы бик ялгыш. Чөнки ул тәрбияне шундайны күргән. Башка тәрбия күрмәгән. Бу очракта инде өйрәтергә кирәк.
Бәлки җиргә төшәргә кирәктер. Игътибарның бит әле ул сатып алып кына түгел. Бер-береңә булган мөнәсәбәтең ул бит инде игътибар. Бер-береңне кабул итү. Ничек бар шулай кабул итү. Миңа калса, иң яхшы мөнәсәбәт бер-береңне кабул итә белү. Барлыгың, юклыгың белән иң беренчесе гаиләдә шул. Алар барысы да безнең бала чактан килә. Бала чакта нинди тәрбия күргән, ясында ни күрсә, чыкканда шуны күрә ул. Һәм ул шуны сорый башлый. Бу инде дөрес төзелгән гаилә мөнәсәбәтләре дип атамый. Бусы бик ялгыш. Ул озакка бармый. Ир кешенең күпме була аңа мөмкинчелеге, уйлап карагыз сез. Ни хатын кызның да. Монда инде тагын бер кат кайтып калам. Хатын кыз игътибарны нәрсә дип кабул итә үз эчендә. Игътибар аның өчен нәрсә ул? Кем өчендер җылы сүз, кем өчендер бриллиант. Бер-беребезгә карата без игътибарлыкны күрсәтсәк, мин ир кеше, миндә Аллага шөкер 3нче кызым туды. 3 кыз атасы мин харыйм. Менә мин хатыныма күрсәтәм игътибарлык икән. Хөрмәт итәм аны, яратам икән. Димәк, минем кызларым үсәләр күреп, нинди ир кеше булырга тиеш. Алла бирсә, вряд ли алар үзләренә берәр тиранны сайларлар инде. Потому что алар ничек ир хатынына нинди мөнәсәбәт кырырга тиеш күрәләр. Ну, хотя бы как минимум более-менее мин кебек сайласалар шунда. Теге тиран түгел, хатынны хөрмәт итеп, яратып яшәсә, мин инде шат булам, Алла бирсә. Малай кеше булса, ул карый ничек әни иренә, әтигә карата игътибарлы. Хезмәт күрсәтә икән, хөрмәт итә икән, әтинең сүзе өстен булып тора икән, Кешеләр янында әти кешене, ир кешене түбән дәрәҗәгә төшерми икән, ирем дип күтәрә икән. Димәк, ул малай да шундый кызны эзләячәк. Безнең анда киләсен вакыт, анда әни кеше җаным ул парның арасына кирип ята инде ул. Алла сакласын. Һәм ул нигә минем шундый килен микән дип әйтә. Нигә булсын син инде? Син ул малай просто икенче хатын кызларын белми. Он не понимает, что есть другие женщины. Ул нәрсә күргән, шундый алган. Шулай түгелме? Шулай. Аллаһ насыйп итсен безгә һәр барчабызга да менә шушы күркәм динебез аша, ислам динебез аша, менә шушы хадисләрне, аятләрне аңлап, бер-беребезгә карата хөрмәтле булып яшәргә. Менә шушы әйбер бик мөһим. Ул вакытта игътибар да була, ул вакытта бер-береңә карата мөхәббәт була, ул вакытта бер-береңә карата хөрмәт була. Хөрмәтле тамашачылар, шунысын онытмагыз. Кош оясында ни күрсә, очканында шул булар. Бер-берегезгә ягымлы һәм игътибарлы булыгыз. Сезгә бәрәкәтле тормыш теләп, тапшыруыбызны төгәллибез.